Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Самара шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Халимә Үмәр кызы Субханкулова каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны зур Ширкли авылыннан Әминә җиңгәсе, Сергиевск районыннан сеңлесе Халидә үзенең гаиләсе белән, Сургуттан сеңлесе Мәрьям гаиләсе белән котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Кендек каны тамган туган авылыңнан ирегүле һәм олы рәхмәт сүзләре белән тулган котлау хатын сиңа язабыз, кадерлебез. Кышкы салкын көннәр бер генә дә синең холкыңа тумыштан тәэсир итмәгән. Киресенчә, син бу якты дөньяларга бар җиһанны җылытып, изгелек бүләк итәр өчен туган кеше булгансыңдыр. Якыныбызның тормыш юлы тигез, хәтфәдә җәелгән килеш кенә бармады. Бик яшьли үзенең тормыш иптәшен югалтып, ул сынык канат белән ялгыз яши башлады. Тол хатын күргән авырлыкларны берәүгә дә Хак Тәгалә күрергә язмасын. Ике баласын, ике күз алмасын күкрәгенә кысып, хәленнән килгәнчә төрле җирдә хезмәт итеп аякка бастырды. Лашында иратлар булып үскән уллары икесе дә шөкер йөзенә кызыллык китермичә, укып, гаиләләрен корып, үз алларына эшләп яшиләр. Сөекле ана гына түгел, Халимә апабыз бик яратылган әбекәй булып та картлыгын били. Без сиңа карап сокланабыз да, горурланабыз да, кадерлебез. Еракларда яшәсәң дә, бер кайчан бер без туганнарыңны, туган якларыңны онытмыйсың. Гел хәл әхваллар белешеп, хәлеңнән килгән кадәр ярдәм итәсең. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт сиңа. Кайчан гына барып кермәйек, син ачык йөзең, сый тулы табының белән каршылыйсың. Берәр борчу хәсрәтебез булса, шунда ук киңәшеңне биреп юатасың. Сөенеч, шатлыкларыбызга безнең белән уртак, ихластан куанасың. Шундый гади һәм гадел булганың өчен мең рәхмәт сиңа, якыныбыз. Юбилееңдә изге теләкләрне күп иттереп юллыйсыбыз килә. Бәхеткә, шатлыкка төренеп, кайгы хәсрәт күрмичә, алда да, яшә әле. Кадерле кешебез өчен бүген матур көн килде. 70 төсле тажын бит ул башына бүген киде. Нинди матур гомер юлы, сыкланып туя алмыйбыз. Бәйрәмеңдә синнән читтә, кадерлем, кала алмыйбыз. Бар теләкләр чын йөрәктән, саулык, исәнлек кенә. Сине без бик тә яратабыз, олылыйбыз, бел генә. Ешрак кына аралашып, күрешеп язсын яшәргә. Син бит минем туганым дип сөенешеп дәшәргә. Юбилей мубарәк булсын, теләкләр чын күңелдән, гомерең тагы да матур узсын, кадерлебез бүгеннән. Хөрмәтле Халимә Үмәровна, якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Чәчәкнең үсисе, татулыкта, бергәлектә, туганлыкларының көче, шул туганлыкларының көче. Алмагашта чәчәкле, күк сирендә күк чәчәк, шул туганнарым, шул чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Алмагашта чәчәкле, күк сирендә туганнарым, шул чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Безнекеләр диярлектәр, кемнекеләр дигәндә, син дигәндә, мин идәндә, бибез ятлар тигәндә, шул бибез ятлар тигәндә. Чәчәкле, күк сирендә күк чәчәк, шул туганнар
ризык ашлар. Ташлашмабыз ни күрсәк тә, сау булсын гына башлар, шул сау булсын гына башлар. Алмагачта чәчәкле, күк сириндә күк чәчәк шул, туганнарым шул чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Алмагачта ал чәчәкле, күк сириндә күк чәчәк шул, туганнарым шул чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Туганнарым шул чәчәктәй